Тапшыруыбызны башлап экраннар алдына Иске Кулатка районы Иске Атлаш авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Забирова Кәмилә Алимҗан кызын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Шушы гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Тафик Расимович, улы Рөстәм, кызлары Рузалия, кияүләре Руслан һәм яраткан оныклары Илназ котлап, иң җылы теләкләрен ирештерәләр. Бар дөнья чәчкәләреннән дә гүзәлрәк булган яраткан тормыш иптәшем. Яз җилләрендән дә назлырак булган газиз әнкәебезне, ягымлы әбекәемне без ихластан матур юбилее белән котлыйсыбыз килә. Һәммәбез бу дөньяда үз тормыш китабын яза. Аның һәммәсенең дә эштәлеге төрле. Ә инде безнең әнинең китабын алып укый башласаң, таң калырсың. Ул шул кадәр эштәлекле, тирән мәгънәле һәм бары якты хисләргә, матур төсләргә генә уралган гомер китабы. Безнең яраткан әниебез, кадерле әтиебез белән 2 тәртипле балалар үстерәләр. Аларны олы тормышка бастырып, бүген инде әби-бабай булып, оныкларын үстерешергә ярдәм итәләр. Кадерле хатыным, бүген күркәм юбилееңдә, әгәр рәнҗеткән мизгелләрем булса, гафу үтенеп, барысы өчен дә рәхмәт укыйсым килә. Синнән дә кадерлерәк, ышанычлырак кеше минем өчен юк. Хәтерлим яшь чагымны, шашып яраткан мәлне. Бүген дә шул ук хисләрем чорнап ала күңелне. Хөрмәтем генә артты ул кушылып мәхәббәткә. Әле ярый син хатыным туган минем бәхеткә. Котлы булсын юбилеең, бергә яшик алда да. Сырык тигез гомерләрен күп бит диләр Аллада. Әни сүзе үз эченә никадәр изгелек, сафлык, нур һәм гомумән галәмнең әйтеп бетергесез яхшы сыйфатларын сыйдырган. Әлеге татлы һәм кыйммәтле сүзне бернигә дә тиңләп, бер нәрсә белән дә чагыштырып булмый. Әни һәр баланың күңел түрендә, йөрәк түрендә мәңге яши. Алга барырга, яшәргә көч исти. Әниләр без балалары өчен башка беркемнең дә кулыннан килмәстәй эшләрне башкарып чыгарга хәзер. Алар изге, алар бөек, алар безнең иң кадерле кешеләребез, яратканыбыз. Сиңа булган рәхмәтләребезне, күңелдәге теләкләрне сүз белән генә әйтеп бирергә мөмкин түгел. Үстердең, кеше иттең. Барыбыздан мең рәхмәт укып, озын гомер телибез сиңа. Озак яшә. Иңнәреңдәге шәфкать фәрештәсе сине бер кайчан да ташламасын. Биргән фатихаларың фәрештәләр булып безгә ирешсеннәр. Без сине, әнкәй, бик яратабыз. Әнкәй безгә гомер бүләк иткән. Үз назында безне үстергән. Кулларына алып, кысып-кысып үз җылысын безгә сеңдергән. Кичләрендә кочагына алып, әкиятләр сөйләп йоклаткан. Елаганда бишекләргә салып, бишек җыры көйләп юаткан. Кояш нуры өйне күмгән чакта битләремнән сөеп уяткан. Авыр чакта киңәшләрен биргән, тәмле ризыкларын ашаткан. Әнкәй безгә гомер бүләк иткән. Шиксез рәхмәтле без аларга. Гомеремдә терәк булган өчен. Баш иям мин газиз анама. Хөрмәтле Кәмилә Алимҗановна, бар якыннарыгызның да теләкләренә кушылып, бүләккә алар сайлаган җырны да яңгыратабыз. Кабул итеп алыгыз. Сине котларга куаналар барча балаларың синең белән бергә булганга туган көнең белән кайнар котлап зур тазалык сиңа телибез безгә гомер биргән бөек кеше улыйбыз бүген сине без туган көнең белән кайнар котлап зур тазалык сиңа телибез
кеше, олылайбыз бүгін сені біз. Бар балаңа жете жылылығың, ізгілікке тулы көңілің. Яшәу емі бире сенің көзлер, зор көшләргә ие һәр сүзің. Туған күнің белән кайнар кутлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылайбыз бүген сине без. Нақшылда юмарта синәни, гаделдә син туры сүзледе. Көчле рухлы газиз әни дә син, киң күңелле гүзәл нәнәйдә. Туган көнең белән кайнар кутлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылайбыз бүген сине без. Бар баланың игілігін күреп, бала койгылары күрмеше. Ұзақ еллар бізні шатландырып, исән имин әни син яшә. Туган күнең белән кайнар кутлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылайбыз бүген сине без. Туган күнең белән кайнар кутлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылайбыз бүген сине без. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылайбыз бүген сине без. Кәмилә Алимҗан кызы Забированы 55 яшьлек юбилейлы туган көне белән чын күңелдән бер тума апасы Алмакаева Рәфика Алимҗановна, уллары Альфред, Илнур, кызы Әлфия, оныгы Ленар, Алина һәм Эмиль котлап иң җылы теләкләрен ирештерәләр. Кадерлебез безнең, иртә белән уянып күзләребезне ачкач ук бүген синең бәйрәмең икәнлеген исебезгә төшердек. Бүген безнең һәммәбез белән дә көтеп алына торган, чөнки бүген дөньяга син газизыбыз тугансың. Син бездә бар булганга тормышыбыз ямьле, киләчәгебез дә якты күз аллана. Син тормыш сөючән, кайгыртучан, барыбыз турында да уйланып яшәүче туганыбыз. Без беләбез, гомеребездә нинди генә авырлыкларга юлыксак та, син иң беренче ярдәмчебез булдың. Сиңа сеңелем, минем бөтен моңзарым, бар кайгы шатлыгым да, серләрем дә сыя. Бер карында яткан апа сеңелнең никадәр көчле булган җан һәм кан бәйләнешен аңлатып та бетерә алмаслык. Безнең дә бәхетебезгә кадерле кешем, сеңелем, апабыз бар. Ярты җаным, сердәшем, ярдәмчем, авырлыкларда таянышым, шатлыкларда бүлешүчем син ул Камилә. Менә синең матур юбилеең. Бу бәйрәмеңдә ихластан бәхет телим. Һәр эшеңдә уңышлар һәм җиңеллек булсын. Саулыгың синең нык булсын. Ниләр генә булмасын, без сине нык сагынып, хөрмәт итеп һәм яратып яшибез. Сеңелемнең юбилее бу соң бәйрәм түгелме? Бәйрәмнәрнең дә бәйрәме нык җылыта күңелне. 55-ең тулды менә. Кай ара вакыт узган. Балачакның сурәтләре альбом эчендә тузган. Үсеп җиттек, әкрен генә картаерга өлгердек. Күпме шатлык, кайгыларын бергәләшеп кичердек. Алда безне гомерләрнең көтә бик матур чагы. Бәхет, шатлык, уңышлары, сөенеч көтә тагы. Уфтанма карап борылып узган гомерләреңә. Риза бул Алладан язган үткән бар көннәреңә.
Котлыйбыз җаным сине без, юбилей матур узсын. Күңелең бүген бәхеткә, җан рәхәтенә тулсын. Кадерле Камилә Алимҗановна, якыннарыгызның теләкләренә без дә чын йөрәктән кушылабыз һәм махсус сезгә дип күркәм җыр юллыйбыз. Бір-біріңе таянышып, сүйінішіп, ешеу жеңіл. Біз якыннар болашақтан, шын туғаннар апа сіңіл. Біз бір шишмә суын ішіп, бір тамырдан үскен гүлләр, тұрмыш юлын бірге кишкен жан сердешләр апа сіңіл. Біз бір шишмә суын ішіп, бір тамырдан үскен гүлләр, тұрмыш юлын бірге кишкен жан сердешләр апа сіңіл. Жылы куллар тирбәткәннәр, салып безне бер бишеккә. Ходай биргән туганлыкны югалтмыйк без, атмыйк читкә. Без бер шишмә суын ішіп, бір тамырдан үскән гүлләр, тұрмыш юлын бірге кишкен жан сердешләр апа сіңіл. Еллар безне җиңә алмас, бирешмәле әй син күңел. Бер җыр булып мәңге яшәр, туган җанлы апа сіңіл. Без бер шишмә суын ішеп, бір тамырдан үскән гүлләр, тұрмыш юлын бірге кишкен жан сердешләр апа сіңіл. Без бер шишмә суын ішіп, бір тамырдан үскән гүлләр, тұрмыш юлын бірге кишкен жан сердешләр апа сіңіл. Тұрмыш юлын бірге кишкен жан сердешләр апа